Ел озағы нәтижелер ясар вақыт. Татар эстрадасында қойсы жыршылар танылған, нинде жырлар радио-телевиденияша ең еш яңғыраған. Халықара татар жыры фестивалі гала концертында ең яқшы 27 башқарушыға алтын бар сыннарын тапшырдылар. Традицияға айлангенше декабрь айы татар жыры белән истәлекле. Берәүләр җәйдән үк билет алырга шуга, икенчеләр телевизор экраннарын концертның турыдан-туры трансляциясын карау өчен көйли. Татар жыры берәүне дә битараф калдырмый. Татар жыры концертына килүебез күптәнге хыялыбыз иде. Бик килергә теләгән идек. Мин беренче тапкыр монда килдем. Казан Экспода һәм татар жырына бик күп, еллар уже хотела попасть монда. Минем Ыштым, ничек хыялым шынга ачты, бик шат. Күбесенчә яшь артистларны тыңларга яратабыз. Бик нык яратам Марат Яруллинның җырларын, хәтта аның Эльмира Нагимова белән җырлаган җырын яратам. Балам бу концертлар балаларны бергәләштерә. Без менә внучка кызым белән бөтен кеше туганнарыбыз бик күп килде. Бөтенесе белән очрашабыз шунда. Безгә бик рәхәт. Зур тамаша башланырга ярты сәгать кала артистлар, тамашачы һәм журналистлар белән аралашырга өлгерде. Ел дәвамында без җырлар иҗат итәбез. Һәм инде әлбәттә татар җырына эләгер микән минем җырым дигән фикерләр башта ел дәвамында йөри бит инде. Татар дөньясында үз урынын алган, инде зур масштабта үтә торган татар җыры ул берәү. Барлык татар халкын җыя торган, татар эстрадасы җырчыларын җыя торган бердән-бер проект. Соңгы 2 елда халыкара татар җыры фестивале гала концерты Илһам Шакиров исемендәге концерт залында уза. Димәк, 3000 тамашачы әлеге матур тамашаны карый ала. 23-нче татар җыры фестивале гала концерты туган туфрак, ана теле һәм көй, мәхәббәт, моң дигән бүлекләрдән торды. Һәр бүлеккә туры китереп җырлар сайланган. Мәсәлән, туган туфрак бүлегендә барыбыз да яхшы белгән татар халык җыры Ай былбылым яңгырый. 12 яшьлек Җәмилә Әсәдуллина аны Илгиз Шәйхразиев белән заманча рухта башкара. Шунысын әйтергә кирәк, быел беренче тапкыр татар җыры сәхнәсендә балалар да чыгыш ясады. Җәмилә башкаруында Ай былбылым ел дәвамында хит парадлардан төшмәгән, тамашачы күңеленә үтеп кергән. Мондый зур тантанада чыгыш ясау, шундый талантлы артистлар белән бер сәхнәдә басып тору минем өчен зур дәрәҗә. Хисләремне әйтеп бетерерлек тә түгел. Минем бик тә популяр буласым килә. Киләчәктә җырчы булырга хыялланам. Татар җыры сәхнәсендә тәүге тапкыр чыгыш ясаучыларның тагын берсе Яңа Йылдыз 3 музыкаль телевизион проектының җиңүчесе Фәридә Ибраһимова. Бу тарих Золушка әкиятен хәтерләтте. Мамадыш кызы биология укытучысы Фәридә Ибраһимова 3000 тамашачы алдында чыгыш ясармын дип уйлый да алмаган, әмма яңа ел алдыннан хыяллар тормышка аша. Дулкынланам һәм зур җаваплылык тоям бу концертта. Минем әле телевизор каршында инем дә карап утырачак. Мамадышка да сәлам әйтәм. Барс Медиа бик күп яшь башкаручыларга танылырга ярдәм итте. Шулар арасында Сайрам шул күңел кушым дип изгәләнгән Эльмира Сөләйманова 2012 елда татар җыры фестивале лауреаты була. Күптән түгел арабыздан мәңгелеккә китеп барган җырчының якты истәлегенә багышлап экранда видео үзекләр күрсәтелде. Татарстанның ат казанган артисты Эльмира Кәлимуллина башкаруында Мин җырымда калам композициясе тулы бер моноспектакльне хәтерләтте. Искиткеч тавыш, сәхнә бизәлеше, костюм Эльмира һәркемнең күңел кылларын тибрәтте. Сез инде без күптән түгел генә ноябрьдә Мәскәүдә булдык. Кремль залында 6000 татар үзебезнең милләтебезне җыеп, зур итеп 10-нчы тапкыр Мәскәүдә татар җыры фестивален үткәрдек. Декабрь башында гөрләтеп Уфага барып, Башкортстанны бөтен халыкны җыеп татар җыры үтте. Бу фестиваль елдан-ел матур булсын, телебез саклансын. Татар җыры ел саен ниндидер бер үзенчәлек белән шаккаттыра.
90-нчы елларда популяр булган Сәгыйд Гыйбашев, Дамира Сәйетова, Гайфулла Абзалов, Радик Дин Мөхәммәтов сәхнәгә чыккач, тамашачы тизрәк телефон камераларын кабызып, бу чыгышны видеога төшерергә ашыкты. Берәүләр рәхәтләнеп кушылып җырлады. Безнең талантларыбыз күп икәнен дә аңлаткан, гомер үтеп барганын да чагылдырган бик матур мизгел булды бу. Элекеге җырлар хәтердә калсын, яңа җырлар туып торсын. Яшәсен татар җыры. Ойзлә Батырханова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.